Әдәби тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, бүген без сезнең игътибарга язучы Альберт Сафинның «Уел» дигән хикәясен тәкъдим итәбез. Аны Татарстанның халык артисты Ирек Бахман укый. Мин урынымнан тордым да тәрәзә алдына килеп бастым. Талип икенче якка чыгып китте. Белеп торам. Хәзер ул баян алып керер. Яңадан өстәл янына утырыр һәм уйный башлар. Аның белән байтактан бирле утыра идек. Сөйләшер сүз күптән беткән иде. Әллә җәйге кичнең тын эңгер сере тәэсиреннән, әллә әңгәмәбезнең һичбер кайчан ахыры да, нәтиҗәсе дә юклыгын аңлаудан сүз яхшылык турында бара иде, икебезгә дә яман су була башлаган иде. Үзебез үк чарасыз рәвештә кузгаткан җавапсыз сораулардан һәм әлегә тиклем берәү дә хәл итә алмаган мәсьәләләрдән күңелне коткарырга кирәк иде. Ә мондый чакларда Талип гел баян уйнарга тотына. Әйтерсең лә җанны адаштырып өметсезлеккә күмгән сорауларга көйләр генә җавап бирә, әрнүләрне һәм сагышны көйләр генә юып ала. Талип уйнавын әллә нишләп уйнамый. Тик аңарда иң әйбәт уенчыларда да сирәк очрый торган сыйфат бар. Үзенә генә хас ихласлык һәм кабатланмас бер аһәң белән башкарганга көйләре шул тиклем сөйкемле һәм ичкерсез яңгырый ки, миңа вакыт-вакыт алар фақат шулай гына ишетелергә тиештер сыман тоела. Аннары ул һәр вакыт борынгы көйләрне генә уйный. Озын һәм моңсу җырлар уйларына аваздаштыр күрәсең. Талип шуларны гына ярата. Ә соңыннан, иң соңыннан гел шулай баянын кычаклап уйга бата һәм кинәт аны бөтен буена тартып җибәрә. Бармаклары гаҗәп җитез җиңеллек белән төймәдән төймәгә йөгерә башлый. Бүлмә әрнүдән генә тукылган моң белән тула. Ярсу белән уйналганга, талгын гына сибеләсе урынга бу моң гасабиланып тыпырчынуы белән күңелдә шом уятыр дәрәҗәдә өзгәләнеп, кисәк-кисәк булып ишетелә. Тик бераздан көй салмаклана, табигый хәленә кайта. Берничә тапкыр сискәнеп сулкылдап ала да, тамам тынычлана, сабыр һәм тирән сагышын күңелләргә түгеп агыла да агыла. Ә мин тылсымланган кебек йотлыгып тыңлыйм аны. Һәм күңелне гел шулай курку били. Сулкылдамаса гына ярар иде бу көй тагын дип уйлыйм. Üzülмәсә генә ярар иде дип борчылам. Талип баянын алдыйса, әлеге көйне башкармый калмый. Еш кына ул нәкъ бүгенгедәй үз моңына әзерләнгәндәй баштан бүтән җырлар белән юана, аннары гына аңа әйләнеп кайта. Ә кай вакытларда озак итеп, сәгатьләр буена хәтта фақат шуны гына уйный. Мондый чагына туры килсәм, аны бүлдермим. Игътибар итмәгән кыяфәт белән түргә узам. Берәр китап я газета алып утырам. Шуңа текәләм. Тик укымыйм. Көй тыңлыйм һәм уйга биреләм. Көй тәэсирендә туган уйларым һәр вакыт яман су була. Еш кына алар хатирәләр белән кушыла һәм барысы бергә күңелемдә сагыну белән бергә ниндидер сиземләү уята. Хайран күп кешеләрне ялгыз һәм өметсез иткән сәбәпләр менә-менә ачылыр сыман тоела башлый. Ә аннары гел шулай көйдән килеп чыккан сыман күз алдымда гаҗәп ачык рәвештә кыр юлы пайда була. Һәм мин тузан туздыра таудан төшеп килүче атлыны күреп алам. Арбада икәү. Берсе җәйге шеллә булуга карамастан өстенә сырган бишмәт, аягына тулаяк белән резин галош, ә башына киез эшләпә кигән арык тәнле карт. Икенчесе төз тыгыз гәүдәсенә сыланып торган гимнастерка кигән кара тут йөзле ир. Фронттан кайтып баруы әллә каян күренеп тора. Алар күптән киләләр бугай. Сүзсез утыралар. Карт йокымсырап бара. Арба ныграк шыгырдый башлады исә, кинәт сискәнеп күзләрен ача да һаман бер үк сүз белән «Я, алаша!» дип атына кычкырып куя. Янында яткан озын чыбык белән аның
ябык сыртына сугып ала, тегесе иелгән башын күтәрмичә, ялкау гына юыртып алганда әйтә һәм янә адымнарын акрынайта. Солдат исә әллә ничек иркенәеп һәм рәхәтләнеп киткән күз карашы белән комсызланып тирә-юнен күзәтә. Ара-тирә картка караштырып ала һәм елмаеп көрсенеп куя. Аннары түзми яңадан сораштыра башлый. Безнекеләр ничек соң, бабай? Ару гына, улым. Теге җомгада Сабирҗан абыең кайтты менә. Гариф абыең былтыр ук кайткан иде бит инде. Җәрәхәте түзәлмәс булгач, списать иткәннәр үзен. Я, алаша, я. Мәдинә ни хәлдә соң, бабай? Колхоз эшендәдер инде ул. Я, алаша, йокыга китәсең бит. Исәннәр кайта керен генә. Кая китсеннәр кайтмыйча? Абдрахман бабай, мин әйтәм, Мәдинә колхоз эшендәдер инде. Тик карт бу сүзгә җавап бирми. Кинәт була-була йөткерә башлый. Солдат сораштыруның һичбер файдасы юклыгын аңлап, янә төпченүдән туктый. Яңадан газиз булып тирә-якка күз сала һәм Мәдинәсен уйлый. Үзләренең моннан 5 ел элек аерылыша алмый интегүләрен искә төшерә. 5 ел буена килеп торган хатларының җылы сулышын һәм сагыну белән сугарылган моңын искә төшерә. Иң кыен һәм өметсез вакытларда да сыгылып төшүдән саклаган әлеге моң хәзер дә күңелендә аның. Зинһар, бер үк кайта күр сөеклем. Хатлардагы шул сагыну һәм җан җылысы үлемнән коткарып калды түгелме соң аны? Солдат бер вакыт үзенең төн буена ярым аңсыз хәлдә кар өстендә ятып чыгуын, йомшак кар кайнарлыгы эчендә рәхәт һәм куркыныч онытылу йотты дигәндә генә колак төбендә пышылдап әйтелгән сүзләрнең ишетелүен искә төшерә. Минем өчен синнән дә кадерле кеше юк бу дөньяда. Бер үк исән кала күр күз нурым. Һәм каян көч дарман килгәндер аңа, ул яңадан алга үрмәләде. Солдат һич ни күрмәде, ишетмәде. Түш кесәсенә салынган хат турында гына уйлады. Хатның югалуыннан яисә чит кешеләр кулына эләгүеннән курку тойгысы аны алга барырга, яшәү өчен термәкләшергә, исән калырга мәҗбүр итте. Былтыр операция вакытында хәер, баштан аз үттеме андый хәлләр. Әгәр дә Мәдинәнең хатлары булмаса, белмим, ниләр генә эшләп бетәр иде икән ул. Синең өчен генә яшимдер сыман тоела. Кайта гына күр, яме? Солдат биштәрендәге бик кадерләп төрелгән хатларны искә төшереп елмая һәм көрсенеп яңадан картка карап ала. Тик аңа бүтән эндәшми. Тагын ни дип бер чумак кирәк кешене, барыбер артык сүз тартып ала алмыйсың аңардан. Әллә нишләгән бу Габдрахман бабай? Җиңеләйгән дә бугай бераз, бер сүзенең рәте юк. Үзе күтәрелеп, йөзгә карарга базмый. Аңламассың. Авылга җитәрәк Габдрахман карт җәйләүгә сугыласы бар дигән сылтау белән атын су буйлатып уңга борды. Солдат арбадан сикереп төште дә ашыга-ашыга юлын дәвам итте. Урамда аңа берәү дә очрамады. Үзләренең турысына җиткәч кенә күршенең капкасыннан күзләренә үк төшеп торган пилотка кигән ялан аяклы малай йөгереп чыкты һәм солдатны күргәч туктап калды да кыенсыну белән аны күзәтергә кереште. Солдат малай янына килеп чүгәләде. Пилоткасын рәтләп куйды. Кем улы син? Зәкия улы. Малай ялчан кыз баладай кызарып башын аска иде. Солдат малайдан күзен ала алмады. Тамагына килеп утырган төер аңа сүз әйтергә ирек бирмәде. Ул үзенең яшьлек дусты Салихны исенә төшерде. Җан үзгеч кадерле вакыйгалар әллә нидән кабаланып, каударланып хәтерендә яңарды. Кичке уеннар, аулак өйләр, казмәләре. Бер-бире белән ярышып гармон уйнаулар, икесе дә гармончы иде.
сүз уйнатулар, биюләр, бер-береңә дулкынланып сер ачулар, мәңгелек дус булырга вәгъдә бирүләр, барысы да бер юлы исенә төште. Алар гашыйк булган кызлар да бер-берсе белән ахирәт дуслар иде. Пар канатсыман бергә йөргән бу ике кызны айырып, үзләре белән алып китү өчен ниләр генә уйлап чыгармыйлар иделәр, ниләр генә кылмыйлар иде. Ә ул кызларның тапкыр шуклыкларын, шаянлыкларын искә төшерсәң, туйларын алар бер елны ясадылар. Салих аталарыннан айырылып чыккач, үз өен Гомәрләр янындагы буш урынга китереп салды. Алар шул тиклем дус һәм күңелле яшәделәр, исемнәрен авылда үрнәк итеп сөйли башладылар. Ике гаиләнең шатлыгы да, хәсрәте дә уртак иде. Шуңа күрә Салих белән Зәкиянең малайлары Талиб тугач, Мәдинә дә, Гомәр дә ахирәтләреннән ким сөенмәделәр. Бу вакыйга алар өчен дә гаҗәп зур куаныч булды. Алар өчен дә мең төрле борчылу һәм дулкынлану алып килде. Үзләренең балалары туган диярсең. Хәзер шул малай, зуп-зурук малай, аның каршысында басып тора. Ә Салих юк. Җан дустының югалган хәбәре Гомәргә 42-нең көзендә үк килеп җиткән иде. Солдат малайның аркасыннан сөйде һәм үз алдына сөйләнгәндә әйтеп куйды. Менә шулай. Борынны салындырмыйк әле. Аннары кыюсыз елмаеп үзләренең капкаларына табан юнәлде һәм кинәт әллә нидән сәер рәвештә күңелен шик томалап алды. Аңа үзенең туган авылы нигәдер чит сыман тоела башлады. Нәрсәдер үзгәргән монда. Ниндидер ят бер нәрсә бар монда. Капканы ачып җибәргәч, солдатның тәне буйлап салкын эссе йөгереп узды. Ишек алдындагы ямь-яшел чирәм өстендә куе булып эре ромашкалар үсеп утыра. Өй буен койма яннарын билчән баскан, болдырдагы баскыч такталары арасыннан кычыткан сабаклар тырпаешып утыра. Тәрәзәләр кадаклап куелган. Солдат капкалындагы такыр урынның шулай ук казүләне белән капланган булуын һәм аннан күптән инде берәүнең дә йөрмәвен абайлап алды. Ни бу? Мәдинә җиңгиләргә күчкәнме? Яисә ул ахирәте Зәкияләрдә яшидер? Әмма ул ишек алдын ике генә сикереп узды да, гаҗәп елгырлык белән булдырга сикереп менде. Ишектәге күгәреп беткән йозакны йолкып атты, эчкә ташланды һәм бас сыман салкын өйдә ни кыланырга белми туктап калды. Монда барды элек кичә. Хәтеренә уелып калган әйберләр һәммәсе үз урынында тора. Тик иң бәхетле көннәренең шаһиты булган бүтән нәрсә тын һәм сорышымлыкка уралган. Пишмакларына пәрәвез сарган, бүтән җиргә куе тузан яткан, гөлләр сулган, агач сәндерә өстендәге пар мендәр генә бары җан сискәндергеч өметсезлек белән ак һәм чиста килеш калган. Гомәрне коточкыч сиземләү буып алды. Тыны кысылды. Аның шушы өйдән дулкындыргыч кадерле һәм шул ук вакытта ят, җансыз һәм караңгы өйдән тизрәк чыгып китәс килде. Ул исерек кеше кебек куллары белән чытырдатып ишек яңагына ябышты. Кармалана булдырга чыкты һәм киң итеп сулыш алды. Көннең искиткеч якты һәм кояшлы булуына гаҗәпләнеп куйды. Аңа караңгы өйдә әллә никадәр гомер торган сымак тоела иде. Солдат урамга чыкты һәм җан дустының капкасына юнәлде. Аның башында мең төрле сорау бөтерелә иде. Тик араларыннан берсе барсында күмеп каплап китә. Ул бүтән тирә-якны тузан болытыдай сырга томалый, бүтән дөньяны салкын итә иде. Күршесенең капка алды такыр иде. Анда казүләне үсмәгән. Ишек алдында да авыр ромашкалар җилдә чайкалмый. Тәрәзәләрдә кадакланмаган. Солдат хәлсез аякларын көчкә сөйрәп, сап-сары итеп юылган баскычтан менде дә өй алдына узды. Аннары куркып диярлек ишекне ачты.
Өйгә керде, һәм гаҗәпләнүдән сүз әйтергә тиешлеген дә онытып, каршысында торган хатынга текәлде. Яңаклары эчкә баткан, карт һәм ябык чырайлы бу хатынның Зәкия, кайчандыр авылда иң гүзәл кызларының берсе Зәкия булуын көчкә таныды ул. Исәнме, Зәкия? Саумы, Гомәр? Кайттыңмы? Хатын куллары белән алъяпкычын бөгәрли башлады. Ул солдатка туры күтәрелеп карамады. Тик Гомәр аның зурайып калган күзләрендә җан өшеткеч сагыш бөркелеп торуын күрде. Аңа хатынның күзләре нәкъ менә шул сагыштан зурайып калган кебек тоелды. Мәдинә кайда ул, Зәкия? Әллә бер хәл булдымы? Хатын ничектер сәер рәвештә тавышсыз гына йылый иде. Аның бите буйлап яшь ага, җилкәләре калтырый. Үзе тыны җитми диярсең, кисәк-кисәк сулыш алып куя. Кызгану хисеннән солдатның бәгыре өзгәләнеп куйды. Ни кылырга да белми бер урында таптанып тора иде ул. Хатын кинәт урындыкка сыгылып төште, өстәлгә капланды һәм кычкырып үкси башлады. Мин генә гаепле бөтенесенә. Түзмәдем, сине алдадым. Күңелгә гөнаһ алдым. Әллә кайчан хәбәр итәргә иде үзеңә. Ә мин белмәсен, бәгыре өзгәләнмәсен дидем. Күңеле сынмасын, кайгыдан үз-үзен үлемгә илтеп ташламасын дидем. Теләсәң нишләт мине, Гомәр, кыйна. Теләсәң нишләт. Кичерү сорамыйм. Ни булды соң миңа, Ходаем? Синең өчен эшләдем бит мин бөтенесен. Синең өчен генә. Ярдагы балык сыман бәргәләнгән хатынның сүзләреннән һич ни аңламаса да, солдат ниндидер фаҗига булганын төшенә башлаган иде. Тик шулай да күңелендә өмет чаткысы кабынды. Тынычлан әле, Зәкия. Юньләп сөйләп бир әле, ни булды? Безнең Мәдинә белән язуларыбыз бик ошаш иде бит. Кыз чакта беребез исеменнән икенчебез сезгә хатлар язып теңкәгезгә тиешеп бетә иде, хәтерлисеңдер. Бөтенесе шуннан башланды. Хатын алъяпкыч итәге белән битен күзләрен сөртте. Аның йөзен тәвәккәллектән битәр, миңа барыбер хәзер дип әйтеп торучы җанлылык терелтеп җибәрде. Зәкия бәйнә итеп үзләренең Мәдинә белән ничек фермада эшләүләрен, хатыннарның чиратлашып кышкы төннәрдә дежур торуларын, 42нче елның бер төнендә Мәдинәнең чана өстерәп суга баруын, аягы таеп бәкегә егылуын, бик озак чыга алмый азаплануын, чыккач та өенә кайтмыйча фермага йөгерүен, ул көнне бер юлы 6 сыер бозаулый, бозаулар абзарында төн уздыруын һәм икенче көнне урын өстенә егылуын сөйләп бирә. Шул авырудан соң Мәдинә бүтән аягына баса алмый. Хат язарлык түгел, җеп өзәрлек тә хәле булмый аның. Һәм ул иренә дигән хатларны сердәше Зәкиягә әйтеп яздыра. Үзенең авыру хакында хәбәр итү түгел, кичкенә генә ишарә дә, бәләкәй генә күңел төшенкелеге дә булмый ул хатларда. Киресенчә, белә генә күрмәсен, хәбәр итә генә күрмәсеннәр дип коты оча иде аның. Син берни сизмәдең. Мәдинә әйтеп яздырган хатларына аныкы дип белдең. Кочаклашып йылый уйлап тапкан шаяру сүзләребезне Мәдинәнеке итеп кабул иттең. Чөнки синең хатларың сагыну, рәхмәт хисе һәм мәхәббәт белән тулы иде. Аларда бер борчылу, бер хафалану сизмәдем мин. Ә хатын килеп төшкәч, Мәдинәнең ничек сөенгәнен белсәң иде син. Бер-ике атна хат килми торса, Мәдинә бөтенләй буйга, чәй дә эчми, сөйләшми дә, тик тәрәзәгә карап ятарга гадәтләнә. Көндүздә, кичендә, төнлә дә күзе тәрәзәдә була. Мондый вакытларда аның авыруы тагын да көчәя сыман. Ул озак буылып йөткерә башлый, аңын югалтып саташа. Шундый көннәрнең берсендә авыруның тагын да көчәюеннән куркып,
Зәкия колхоздан ат алып Мәдинәне больницага илтеп сала. Ул ике атнада ятмый анда, тын гына, сабыр гына җан бирә. Гомәрнең күз аллары караңгыланып китте. Яңак сөякләре авыртканчы каты итеп тешләрен кысты. Үзе дә сизмәстән куллары белән чытырдатып ишек яңагына ябышты. Соңгы сәгатьләрендә янында идем. Үләр алдыннан телдән калды ул. Хәзер дә күз алдымда тора бахырым. Бер нинди хәрәкәтсез нисез мендәрдә ята һәм күзләре белән мөлдерәп карап тора. Нидер әйтәсе килә мискенемнең, тик әйтә генә алмый. Аның күзләрен гомеремдә онытасым юк. Зәкия яңадан җылап җибәрде. Сиңа хәбәр иткән идек. Бер ни җавабың килмәде. Бу хәбәр сиңа барып җитмәгән күрәсең. Гомәрдән ярты елдан артык хат булмый. Шушы вакыт эчендә Зәкия икенче бер зур югалту кичерә. Ире Салих хәбәрсез югала. Бу хәл шул тиклем тетрәтә аны. Ул үзен акылдан язадыр сыман туя башлый. Аш-суының тәме бетә, яшәүнең яме калмый, һич нинди эшкә кулы бармый. Бер төндә суына төшә дә, һич нинди уйсыз-нисез таңга кадәр агым суга карап утыра. Балайлаган тавыш ишетелгәч кенә урыннан кубып өенә йөгерә. 3 яшьлек малае Талип йокыдан уянган, куркынып елап утыра. Зәкия баласын кочагына ала һәм аны шундый нык итеп күкрәгенә кыса, малай тыны булып тагында катрак елый башлый. Зәкия читенлек белән хәсрәтен онытып булмаса да беразга гына арынып торырга теләп йөргән көннәрнең берсендә хат ташучы Сырур апа Гомәрдән Мәдинә исеменә язылган 3 почмаклы хат китереп бирә. Кемгә тапшырырга да белмим. Уйладым да сезгә килергә булдым. Синнән дә якын кешесе калмады бит аның. Авыр булса да җавап язып җибәр, кызым. Сырур апа хатыңны калдырып чыккач та берни үзгәрмәгән сыман тоела башлады миңа. Минем Салихым да исәндер. Иртәгә аңардан да хат килеп төшәргә тиеш дип уйладым. Мәдинә дә сау-сәламәт килеш эшләп йөри күк диде. Ул эштән кайткач мин бу хатны күтәреп керермен дә сөенеч алырмын дип уйлап куйдым. Аннары озак итеп чәй эчеп утырырбыз. Яшь чакларны искә алырбыз. Аннары хатыңны ачып укыдым. Чылганышта булдык. Күбебез ятып калды. Госпитальгә салдылар. Сагындым дигәнсең. Синең хатны укыгач шундый кызгандым үзеңне. Нигәдер ярдәм итәсем, юатасым, башыңнан сыйписым килеп китте. Һәм утырып сиңа хат яздым. Хатының Мәдинә булып, аның сүзләре, аның көлүе, аның сөюе белән хат яздым. Шушы көннән башлап Зәкия түземсезлек белән фронттан хат көтә башлый. Тормышының җуелган мәгънәсе кире кайта. Хат ташучы Сырур апа аның өчен яңадан көтеп алына торган иң кадерле кешегә әверелә. Аның таушалып искереп беткән зәңгәр су пальтосы белән иске мамык шәлен күрү белән ул яңадан каушый, дулкынлана башлый. Үзенең сирен ул фақат Сырур апага ышандыра. Күпне кичергән бу хатын баштан Зәкияне бик нык битәрләп ташлый. Аннары уйланып утыргач, ниятең бәлки дөрестер, кызым, ди. Чынлап та бәлки Гомәрнең берни белмәве хәерледер. Үлгәнне терелтеп булмый. Менә исәннәрне сүз белән дә җәрәхәтләргә ярамый хәзер. Сырур апа синең хатларыңны берәүгә дә күрсәтми нитми, үземә генә тапшыра иде. Минем хатларымда яшертен генә район үзәгенә алып китә торган иде. Бу яшерен тыелган шөгыль Зәкия өчен бердән-бер юанычка әйләнә. Баштан хат язган сайын виждан газабы кичерә, бүтән булай эшләмәскә антлар иде. Тик Гомәрдән яңа хат килү белән антларын оныта, берничә көн язласы хатын уйлап йөри, аннары ишеген бикләп өстәл янына утыра. Мин ул хатларны сиңа дип язсам да бүтән хисләремне ирем Салихка багышлый идем.
Өстәл янында ак кәгазь битенә текәлеп утырганда да ул минем өчен исән иде. Ул кайдадыр еракта, салкын окоп эчендә мине уйлап утыра. Миннән сагынып хат көтә иде. Аның бик тә кайтасы килә. Аның мине һәм улын күрәсе килә. Шуңа күрә мин хат сайын бер үк сүзләрне яза идем. Синең өчен генә яшимдер сыман тоела. Кайта гына күр, яме? Ә хатны Сырур апага тапшыргач, балаларча иләсләнеп, үземнең ялганыма үзем ышанып йөрим. Имеш, мин хатны сиңа түгел, ә чынлап та Салихка атап язганмын. Ул бит üzülеп хат көтә. Зәкия тынып калды. Гомәр дә эндәшмәде. Хатларыңны җыеп бардым мин. Зәкия сандыгын ачып бер төргә хат чыгарды һәм солдатның алдына куйды. Мин синең алда бик тә гаепле. Тик Мәдинә соңгы сәгатендә миннән нәкъ шул хакта үтенгәндер сыман тоела миңа хәзердә. Синең чынны белүдән бик курыкты ул. Ә өегезне җыештырып тордым мин. Соңгы вакытта гына кул тимәде. Үзем дә бу кышны чирләп чыктым. Хатың да бик озак килми торды. Солдат бернинди сүзсез, хәрәкәтсез тыңлап утырды. Аннары үзенең хатларын алды да шуларга карап торды һәм кинәт төргәкне йомып учын кысты. Соңыннан борылды да ишеккә юнәлде. Бу сагат төбендә басып торган малайга күзе төшкәч, аны кайда күргән исенә төшерә алмый газапланды. Исенә төшергәч чүгәләде дә аның күзенә төшкән пилоткасын рәтләп куйды. Менә шулай. Аннары юл капчыгын ачып, аннан консервалар, ипи, тоз, шикәр ише нигъмәтләрне өстәлгә бушатты һәм бер сүз әйтми чыгып китте. Шул кичне кичкенә Талип уеннан кайтып барган җиреннән гаҗәп көй ишетеп туктап калды. Көй күрше өйдән ишетелә иде. Малай койма буендагы бүрәнәләр өстенә менде һәм рәшәткәгә тотынып тәрәзәгә күз салды. Пәрдәсез тәрәзә аша ул керосин лампасының сүрән кызыл яктысы таралган өй эчендә утырган солдатны күреп алды. Солдат ак күлмәктән иде. Ул өй уртасына куелган артсыз урындыкка ялан аякларын аерып утырган килеш гармун уйный иде. Тик аның гармуны әллә нинди зур һәм матур иде. Телләр урынына бихисап күп ак сәдәфләр сибелешкән, үзе ялык-йолык килә. Тавышы да тальян тавышына ошамаган, яңгырап тора. Үзе ят та сыман, үзе куе, тирән, бер юлы әллә ничә гармун уйный диярсең. Малай тылсымланган шикелле тәрәзәдән күзен ала алмады. Кайтып яткач та күзенә йокы кермәде. Колагында бик озак көй яңгырады. Икенче көнне дә малай шул ук көйне ишетте һәм тагын рәшәткә янына килеп аны тыңлап торды. Ә өченче көнне ул бу көйне сагына иде инде. Кич җитү белән гармун ишетелмәс борын рәшәткә янына килде һәм түземсезләнеп солдатның уйный башлавын көтте. Ә инде матур гармонның беренче авазлары ишетелү белән малай җиңел сулап куйды. Ул әлеге көйнең үзе өчен әнисе шикелле үк кадерле икәнен тоя башлады. Аны әллә кайчаннан белә ул. Ишеткәне генә юк иде моңарчы. Бүгенге кичне дә, авыл өстенә иңеп килүче иңгер җилне дә, урамның ике ягына тезелешеп киткән өйләрне, аларның утларын, агачларны, бакчаларны, буларны да әллә кайчаннан бирле белә. Аларның әлеге көйдән яралган икәнен дә белә ул. Шулай булмаса, бу кадәр серле матурлык каян килер иде дә, шул тиклем моң каян җыелыр иде бөтенесенә. Ул караңгылык эченнән ап-ачык беленеп торган ак каен кәүсәләренә, бормаланып киткән ялтыр суга, тын һәм серле кырларга, авыл утларына, хисапсыз йолдызларга карый һәм күңелен дулкынлану биләп ала. Булар һәммәсе дә чын бит дип уйлый ул. Мин аларны күрәм, аларны аңлыйм. Ул үзенең бөтен нәрсәндә üzülеп яратуын тоя. Ул үзенә шушы төндә ниндидер сер ачылганын тоя. Моңарчы күрмәгән төсләрне күрә бит ул хәзер.
Моңарчы ишетмәгән меңләгән авазлар колагын иркәләнә, күңелендә шундый моң. Талип уйный да уйный. Мин кайчандыр дустым сөйләгән шушы вакыйганы, аның әрнүле балачак хатирәсен искә төшереп утырам. Аннары уйларымны уйлыйм. Нигә безнең борынгы җырларыбыз моң-зар белән тулы икән? Нигә алар шул тиклем әрнүле? Ул җырларны кем чыгарган? Һәм аларны онытып барабыз түгелме соң? Халкыбызның яткәрен, рухын саклап килгән җырларыбызны яратканнар сирәгәя бара ич. Яшьләрнең колагына шалтырауык көйләр ятышлырак хәзер. Талип шикелле нишкә күңелләр кимегәннән кими бара. Адәм баласын бүген моңлы итәр вакыйгалар юк микән ни соң? Талип уйный да уйный. Мин һич нигә игътибар итмичә тәрәзәгә карап торган җирдән кинәт сискәнеп куйдым. Урамның нәкъ уртасыннан йөгереп барган чуар футболкалы малай баян тавышын ишетеп ахырсы кинәт туктап калды, койма янына килде һәм ике кулы белән рәшәткәгә тотынып тәрәзәгә текәлде. Миңа аның зур итеп ачылган күзләрендә гаҗәпләнү, сөенү һәм мәрхәмәт чагыладыр сыман тоелды. Аны нигәдер юатасым, башыннан сыйписым килеп китте. Талип уйнап бетергәнче малай урыныннан кузгалмады. Сез язучы Альберт Сафинның «Уел» дигән хикәясен тыңладыгыз. Татарстанның халык артисты Ирек Бахман укыды. Әдәби тапшыруыбыз шушының белән тәмам.